Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин вәл акыйбату лил муттакин вассалату вассаламу аля расулихи Мухаммад ва аля алихи ва сахбихи әҗмәгыйн. Әмма бәгъд. Хөрмәтле Хазар ТВ тамашачылары, эфирда Имамнан сорыйк дигән тапшыру бара. Иншалла, сездән килгән сорауларга шушы студиядә җавап табарга тырышачакбыз имамнарыбыз белән. Ә инде бүгенге имамга килгәндә, ул да булса Чирмешән районының имам-мөхтәсибе Рамил хәзрәт Ибраһимов безгә бик ерактан инде үзенең гыйлемнәре белән бүлешергә дип килде. Бәлки зәкят чыгару булыр бер караганда. Аңа да, безгә дә файда дип әйтик инде хәзрәтемә. Хәзрәт, сораулар бик күп, шуңа күрә сезнең белән исәнләшәбез дә башлыйбыз да инде. Рәхмәт сезгә монда килгәнегез өчен. Инде менә теге шулай чакырганга җавап итеп, Аллаһ Тәгалә тел ачкычлар бирсен. Амин, амин. Сезгә дә, безгә дә. Аллаһның рәхмәте яусын үзегезгә. Амин, шулай булсын. Безнең туганыбыз бар. Мин аны ничек атарга да белмим. Ләкин ул кеше күзенә карап, аның киләчәге турында сөйли. Аңа ышанырга кирәкме? Хәзрәт, әле монда шундый ни сорау теге, аңа ышанырга кирәкме дигән, мөмкинме димәгән, кирәкме дигән. Бисмиллаһир рахманир рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил аламин. Вассалату вассаламу аля набийна Мухаммадин ва аля алихи ва асхабихи әҗмәгыйн. Әлхәмдүлилләһ, бар мактау, хәмд вә сәна Раббыбыз Аллаһ Субхана ва Тәгалә булса иде. Һәм дә сөекле пәйгамбәребезгә Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә, аның әһле бәйтенә, сахабәләренә күңел түрләребездән чыккан салаватларыбыз һәм дә сәламнәребез булса иде. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ, хөрмәтле дин кардәшләребез. Әлбәттә, менә бу сорауга килгәндә, бик четерекле мәсьәлә. Ләкин динебез менә мондый сорауларга җавабыбыз безнең бер. Бу ничек дип әйтим инде, яшерен гыйлем турында сүз бара, шулай бит инде. Ла я'ламуха иллаллаһ. Безнең яшерен гыйлемнәргә килгәндә, Аллаһ субханаһу ва тааладан башка аны беркем дә белми. Һәм пәйгамбәрләр дә белмәде, фәрештәләр дә белмәде, җеннәр дә, шайтаннар да, һәм сихерчеләр дә, әллә кем булсын, әллә ни дип әйтсен, ләкин динебез менә бу әйберне катгый тыя. Һәм пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм дә бит менә сихерчеләр турында әйтеп узды. Аларның әйткән сүзләренә ышану турында әйтте, гамәлләрнең, намазларыгызның кабул булмавы турында әйтте. Һәм башка бер хәдистә килә, пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва әйтә, кем дә кем сихерчегә барып һәм аның сөйләгәненә ышанса, диде, факад кафара бима нузила аля Мухаммадин, диде. Шулай бит? Ягъни пәйгамбәребез әйтте, кем барса һәм сихерченең сөйләгән сүзенә ышанса, ул Мухәммәдкә нәрсә иңде, шунарга кеферлек китергән кебек булыр, диде. Бу бик зур мәсьәлә һәм бәлки бу кеше җеннәр белән бәйледер, бәлки бу кеше саташкандыр, бәлки бу кеше үзен башкалардан өстен куярга телидер. Ләкин аның белән утырып сөйләшеп, аңлатсак, иман, иманга чакырсак, бәлки ул үзенең фикерен шәт үзгәртер. Ләкин ул туганыңмы синең, ул туган түгелме, ул дәрәҗәлеме, ул дәрәҗәсезме, аның гыйлеме бармы? Әгәр дә әйтә икән ул, менә мин яшерен гыйлемне беләм, Син, субханалла, Аллаһ Тәгалә яшергән гыйлемне һәм пәйгамбәргә хәбәр итмәгән гыйлемне ничек син белә аласың? Бу бит инде бу әйбердән без ерак булырга тиеш һәм туганыбызга аңлатырга тиешбез бу мәсьәләнең нинди олуг гөнаһлы икәнен. Ә менә ул кеше белә, мәсәлән, җен белән эш итә ди. Ул үзе дә белмичә җен аңа менә шушы хәбәрләрне әйтә аламы? Әлбәттә, әгәр дә Ә ул үзен йөри, менә мин киләчәкне беләм дип. Хәтта белми, белми аңа җен булышканын дип әйтик инде. Әлбәттә, җен җеннәргә бит инде менә шундый кешеләр бик кулай. Алар белән идарә итәргә җиңел, алар аркылы менә бу ялган мәгълүмат таратырга җиңел, алар белән башкаларга тәэсир итәргә, тәэсир итмәсәләр дә шик кертергә. Ягъни ул пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм юкка гына әйтмәде, әшәккү минә шайтан, ягъни шик кемнән диде? Шайтаннан диде. Һәм безнең Коръәни Кәримебездә дә Аллаһ субханаһу ва тааля иң беренче аятләрендә әйтә нәрсә ди? Алиф лам мим, заликал китабу ла райба фих. Менә теге Коръән китабында бернинди шик юк. Нәрсә язылган, нәрсә булачак, һәм нәрсә булыр, һәм кыямәт көнендә җәннәт һәм җәһәннәм булганда, аларның әһелләре турында сөйләнгәндә, җеннәрне һәм фәрештәләр турында сөйләгәндә Аллаһ субханаһу ва тааля бернинди шик юк ди. Һәм без теләсә нинди информацияне теләсә ничек кабул итәргә тиеш түгел. Шуңа күрә иманга чакырырга, аның белән сөйләшергә, Аллаһның барлыгын һәм менә бу, әгәр дә белми икән, аңлатырга кирәк, бу яшерен гыйлем. Динебездә менә бу әйберләрне фәкать шарлатаннар гына һәм ялганчылар гына һәм сихерчеләргә гыйбадәт кылучы кешеләр генә сөйли. Менә шундыйрак тәртиптә анарга аңлатырга кирәк инде миңа калса. Ә менә сез әйттегез, яшерен гыйлем, аны беркем дә белми дип. Кемдер сихерчегә бара, ну, сихерчегә түгел, ә күрәзәчегә дип әйтик инде. Һәм ул аңа ниндидер теге киләчәктән бер төрле әйбер әйтеп, ул чынга аша дип әйтик инде. Моны ничек аңлатып була дин ягыннан? Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи хадисе бар. Пәйгамбәребез нәрсә дип әйтте? Аллаһ субханаһу ва тааля әмер биргәндә фәрештәләргә, менә бу җеннәр цепочка чылбыр кебек бер-берләренә бәйләнгән рәвештә ди, тыңлап торалар Аллаһның әмерен ди. Һәм берсеннән берсенә күчә, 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 ул ди, ничек хәдисә меңнән бер бере дөрес булырга мөмкин дими, или йөздән береме, һәм сихерчегә матурайтып, сихерче матурайтып, гомумән монда бу тирән мәсьәлә. Җеннәр безгә караганда озаграк яши, шулай бит? Һәм бездән алдан Аллаһ Тәгалә аларны яраткан, шулай бит инде. Һәм безнең гомеребез җеннәргә караганда кыскарак. Һәм җеннәр кеше мәрхүм булгач, кеше менә бу тормыштан киткәч, аның ияреп йөрүче җене кала, шулай бит инде. Һәм алар бер-берсе белән бәйләнгән, кая нәрсә эшләгәнен, кая нәрсә булганын, алар бер-берсенә сөйлиләр һәм сихерче аркылы менә бу кешегә җиткезәләр менә бу информацияне. Һәм шунда йөздән бер өлеше дөрес булырга мөмкин, һәм кеше бит калганын күрми. Әһә, менә бу шулай иде, менә бу кара бит дөрес сөйли, дөресен дә шулай дип теге авызын ачып тыңлап утыра. Ләкин динебез бу әйберне тыйды, дөрес сөйләсә дә. Кайберләр әйтә, хәзрәт, менә бит ул әби Коръән дә укый, ураза да тота, намаз да укый. Менә хәзер ничек соң ул әби турында нәрсә эшләргә? Без әйтәбез, бу гыйлем белән шөгыльләнүчеләр ул адашканнар. Аларның сүзләрен, аларның фикерләрен ярый Коръәннән алып. Менә Коръәндә шулай, менә Коръәндә бит Аллаһ субханаһу әйтә, хәерле кыйссалар, файдалы кыйссалар сезләргә Коръәндә бәян иттек ди, шулай бит инде. Әгәр дә менә бу кыйссалар, менә бу хикмәт иясеннән чыкса, менә кайбер гыйлемгә, дини, шәригать гыйлеменә таянып әйтелгән сүзләр, менә бу информация булса, без аны кабул итәбез. Бу әбидәнме, бабайданмы? Әгәр, әгәр дә инде әби әйтә икән, мин яшерен гыйлем беләм, исмул әгъзамны беләм, Аллаһ Тәгалә яшерен гыйлемне беләм, менә бу иң бөек исемне беләм, мин аерым, менә мин пәйгамбәрләргә килмәгән әйберне беләм, менә Аллаһ Тәгалә мине сайлап алды. Ләкин пәйгамбәребез саллаллаһу әйтте бит, миннән соң пәйгамбәр булмый диде. Тем более хатын-кыз. Хатын-кызлар пәйгамбәр пәйгамбәрлек вазифасын башкара алмадылар һәм аларга менә бу мөмкинлек бирмәде. Шуңа күрә әйтәм, бу бик тирән мәсьәлә. Шуңа күрә бүгенге көндә менә бу гороскопларга килгәндә, менә бу интернет челтәре тулы теге гадалкалар, төрле-төрле менә ирең иреңне кире кайтарам, иреңне аерам, анда әллә нәрсәләр бик күп. Бүгенгесе көндә теге диннән ерак булган кешене теге алар адам баласы бит хак әйбергә ышанмый. Аларга әйтәсең, намаз уку, ураза тот, мәчеткә кил, үзең гыйбадәт кыл, үзең сора дип әйтәсең, ләкин алар ничектер теге кемгәдер акча түләп, картада гадәт иттереп, кайдыр нәрсәдер эшләп, теге пычрак юлны сайлыйлар. Чөнки ул шайтан юлы. Пычрак һәм караңгы юл, ул шайтан юлы, безнең юл ул чисталык һәм пакьлык юлы. Шуңа күрә, хөрмәтле дин кардәшләрем, менә бу мәсьәләгә бик җитди карарга кирәк. Менә бу мәсьәлә бик авыр һәм менә бу кәферлеккә илтә торган менә бу гамәлләр. Хәзрәт, менә инде шул сез өшкерүчеләр турында әйтеп киттегез, сорамыйча булдырып та булмый инде бер караганда, хәтта ки Казаннарда, Казаныбызда булсын, республикада булсын, чыннан да бабайлар да бар, әбиләр дә бар, яшьләр дә бар, өшкерүче дип әйтик инде, һәм менә кайберләре әйтеп бирә инде синдә нинди авырту икәнен, яки анда кем кем бозымны кем керткәнен, яки анда кем икәнен түгел, якын тирәң дип әйтә инде, яки күрә дип әйтик инде, нинди авырту икәнен. Һәм Коръән укып кына өшкерәм дип әйтә. Каян чыкты мондый сәләт дигәч, я анда комага китеп алдым ди, я тагын нәрсә, я авариягә очрадым. Менә мондый кешеләр турында ничек әйтеп була? Комага китеп һәм комадан кире кайтып, ниндидер теге тормышта ниндидер тәэсирле мизгелләр булып кына теге рукия шәр'ия белән шөгыльләнеп булмый. Рукия шәр'ия белән, ягъни шәригать буенча эшкерү, ул теләсә кем үз өстенә алына алмый бу әйберне. Монда бик көчле иман булуы кирәк. Чөнки без беләбез, әгәр дә эшкерүче үзе курыкса, үзенең эшеннән шайтан ул кешенең җене синең куркканны һәм иманыңның зәгыйф булуын сизеп, ул сиңа керергә мөмкин. Бу әйбер дә бар. Шуңа күрә бик күп эшкерүчеләрдән ишеткәнем бар. Җеннәр белән менә куркыталар, төнлә белән менә мондый менә ничек дип әйтим инде, ишекләрне ачып ябалар, куркытып йөриләр, теге, чтоб эшкерү эшемне туктатыр өчен. Хәзер бит инде бүгенге көндә белеп була кешенең кыяфәтеннән, кешенең гыйлеменнән һәм кешенең гамәлләреннән һәм аның эшләгән эшеннән. Әгәр дә ул гыйлемле икән, ул харамга кермичәк, менә бу эшкерү белән шөгыльләнә икән, иншалла шәригатебездә менә бу рөхсәт ителгән. Рукия шәргый дип атала һәм эшкерү шәригать буенча эшкерү. Ул Коръән белән һәм суларны эшкереп, һәм җимешләрне эшкереп шөгыльләнүчеләр бар. Шәригатебездә менә бу әйбер рөхсәт ителгән. Хөрмәтле имам, мин башка диннәр белән мавыгып исламнан чыктым. Әгәр мин тулысынча тәүбә итсәм, исламга кире кайта аламы дип безгә сорау биргән. Әйе, тизрәк тәүбәгә чакырабыз. Менә бу шушындый хәлдә булган кешеләрне бүген информация безнең бик күп, кеше буталырга мөмкин, кеше ялгышырга мөмкин, кеше шикләнергә мөмкин. Әгәр дә инде менә шундый очракта кеше адашты икән дип әйтсәк тә дөрес була инде. Ул вакытта тизрәк ашыксын, тәүбәгә кайтсын. Безнең дингә керү ниндидер теге зур-зур шартлар таләп ителми, шулай бит. Ла илаһа иллаллаһ кәлимәсен әйттең, син мөселман, син динеңә кайттың, син һәм тәүбә ишекләре безнең өчен һәр вакытта да ачык. Аллаһ субханаһу ва тааля тәүбә ишекләрен безләргә ачты икән, менә бу мөмкинлекне кулдан ычкындырырга ярамый. Хәзрәт, менә андый кешегә нәрсә эшләргә кирәк? Ул тәүбә итә, госел алырга кирәк мондый кешегә дип әйтик инде, әллә инде ул аның шарты булып тормыймы? Бары тик тәүбә итеп ла илаһа иллаллаһ, ничек менә ул процесс дип әйтик инде? Иң дөресе ла илаһа иллаллаһ кәлимәсе әйткәннән соң госел кыйну. Чөнки кеше тормышын башлый яңа биттән. Һәм яңа битне чистадан башкарса инде, иншалла, ул үзенә дә рәхәт булыр һәм үзенә дә кызык булыр дигәндәй тәртибе менә шулай инде. Ла илаһа иллаллаһ кәлимәсен әйтә һәм ышандым мин Аллаһка, аның барлыгына һәм берлегенә, һәм аның гыйбадәткә лаек булучы анардан башка зат булмавына һәм пәйгамбәр Мухаммад пәйгамбәр Аллаһ субханаһу ва тааля иле һәм илчесе һәм аның кылы дип әйтеп госел кыйынса, иң дөресрәге, иң матуррак менә шулай булыр инде. Коръән аяты мәсәлән бар бит инде безнең. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Раббана ла тузигъ кулубана ба'да из һадайтана. Менә садакаллаху азим. Диннән чыгып дингә кайтучылар турында сүз барды бит инде сорауда. Менә шушы аяткә карап без кем дә кем инде динне кабул иткән, Тагын нинди ысул белән менә шушы шушы юлга басмауны сорый алабыз Раббыбыздан? Һәм динне кабул иткән кеше ул инде менә 100% мин инде диннән чыкмыйм дип әйтә аламы? Гомумән, дин белән уйнау ул монафиклар сыйфаты. Аллаһ Субхана ва Тәгалә әйтә, "Музабзабина бәйнә залик" ди. Ягъни алар ди дин белән уйнап йөриләр ди. Бүген ди алар бу як төркем белән, чөнки бу төркем аларга файдалы, бу төркем аларга выгодно дип әйтсәк тә була, алар белән кызык, алар белән рәхәт, алардан нидер ярдәм бар. Бүген монафиклар алар белән бу төркемдә. Инде бу төркем боларга файдалы булмаганда, алар күченә икенче якка. Һәм Аллаһ Субхану ва Тәгалә әйтә, алар ди, болар да белән түгел ди, һәм болар да белән түгел ди. Һәм Аллаһ Субхану ва Тәгалә иннал мунафикина фи даркил асфали минән нар. Мунафиклар ди, җәһәннәмнең ди иң кат иң аскы өлешендә булырлар ди. Чөнки алар ышанычлы кешеләр түгел. Аларга һәм пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм менә сугыш вакытында аларга ышанып чыга пәйгамбәребез һәм чыккан вакытта нәрсә дип әйтә? Бу бу безнең түгел, бу безнең сугыш түгел дип пәйгамбәребезне сугыш кырында ташлап калдыралар монафиклар. Чөнки аларга ышанып эш башларга ярамый, аларга ышанып эш тапшырырга ярамый. Һәм пәйгамбәребез саллаллаһу әйтә хәдис шәрифендә: "Аятул мунафиқи саласа: иза хаддаса кадиба, иза ва'ада хулифа" һәм әманәт, өченчесе әманәт сөйләсә ди алар. Иза тутмина хана. Беренчесе иза хаддаса кадиба, алар сөйләсә ди, алдалый ди. Ягъни мунафиклар сөйләгәндә алдалый. Икенчесе, вәгъдә бирдең, вәгъдә бирдең, вәгъдә бирде, вәгъдәсендә тормый. Авыр бит инде. Бүгенге көндә менә бу ышаныч бик кирәк әйбер. Теге безнең гадәти әйбергә кереп бара, теге ышанычлы кеше тапсак, без аңарга инде теге карыйбыз. Теге кара нинди кеше, бигрәк теге бүгенге заманда неужели шулай була икән дип. Ләкин динебез безне, мөселманнарны пәйгамбәребез тәрбияләде. Сөйләдең икән, дөресен сөйлә. Ягъни мен кана юмину биллахи вал яумил ахир фалякул хайран ау лиясмут ди шулай пәйгамбәребез. Әгәр дә кем ди Аллаһка һәм кыямәт көненә ышана, сөйләсен ди хәерлесен, иллә дә мәгәр дәшмәсен диде. Ягъни ник алдаларга, ник теге арттырырга, кемгәдер ярарга тырышып, кемнеңдер мактаганын ишетергә тырышып, алдалап сөйләү, ул теге алдалаган әйбер 40 елдан соң да бит капчыктан чыга дип сөйлиләр бит, безнең бабайларыбызның мәкале бар. Һәм вәгъдәсен тотмый һәм әманәтен боза. Шуңа күрә менә бу сорауга килгәндә дә ничек дип әйтәсем килә, монафиклар монафик булмаска дип пәйгамбәребез дә һәм сахабалар да, ягъни бик курыктылар. Һәм пәйгамбәребездә бит инде исемлекләр бар иде. Һәм сахабалар килеп-килеп сорый торган: "Я Расулулла, минем исемлегем анда юкмы?" дип. Чөнки алар белделәр, менә бу ике йөзле кеше бик яман, бик гөнаһлы һәм җәһәннәмнең иң катлаулы катлам түбәнендә булыр дип алар белделәр. Һәм пәйгамбәребезнең яраткан догасы булды: "Я мукаллибал кулуб, сәббит кулубана аля диник" һәм башка риваятьтә килә аля таатик. Эй калебләрне әйләндерүче. Эй калебләребезне әйләндерүче, сәббит кулубана, безнең калебләребезне ныгыт үзеңнең динеңдә. Без беребез дә гарантия бирә алмый. Менә бүген без намазда, минем хәләл җефетем намазда, минем балаларым намазда. Иртәгәсе көнне без кешене сөйләп, аның гайбәтен, кешене мыскыллап, кешедән ниндидер бер кешегә ниндидер тәкәбберләнеп карау, теге пәйгамбәребез әйтте бит, кәфер дип әйтмәгез ди. Ул үзенә әйләнеп кайтыр диде. Шулай бит инде. Шуңа күрә без Аллаһ Тәгаләдән сорарга тиеш пәйгамбәребезнең менә бу догасы белән һәм Раббана ла тузигъ кулубана бә'дә из һадайтана ва һаб лана мин ладунка рахма иннака антал ваһһаб. Һәм менә бу Коръәни Кәримдә менә бу аят тә бик матур аят. Раббым, безләрне тайпылдырма. Син үзеңнең рәхмәтең белән безләрне бастырдың икән менә бу иман юлына, һидая юлына, тайпылдырма менә бу юлга басканнан соң. Ягъни бик матур, бик әһәмиятле дога һәм фәкать Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән. Ягъни пәйгамбәребез әйтте бит, берегез дә үзеңнең, берегез дә үзенең гамәле белән җәннәткә кермәс инде, шулай бит? Беребез дә, субханаллаһ, беребез дә үзенең намазыбыз белән, уразабыз белән җәннәткә кермәбез, җәннәткә керәбез иллә дә мәгәр Аллаһның рәхмәте белән, шулай бит? Шуңа күрә дога кылырга кирәк. Аллаһ Тәгалә сайлап алды икән, именно безне ничәмә-ничә кеше арасыннан мәчет бусагасына атлап кертте икән, бу безнең өчен нәрсә булса да аңлатырга тиеш. Һәм менә бу хикмәт, менә бу рәхмәт өчен Аллаһ Тәгаләгә без шөкер итәргә тиеш. Искә төшереп үтәсем килә инде, хөрмәтле Хозур ТВ тамашачылары, эфирда Имамнан сорыйк тапшыру бара. Бүген бездә кунакта Рамил хәзрәт Ибраһимов, Чирмешән районының имам-мөхтәсибе. Алдагы сорау, хәзрәт, исламда нинди очракларда алдарга мөмкин? Алдарга буламы дип түгел әле, менә бик кирәкле монда мөмкин дигәннәр. Мөселманнарны һәм мөселман булмаганнарны алдауда аерма бармы? Әллә инде канун барлык кешеләргә дә бер тигезме? Бу канун барлык кешеләргә дә бер тигез. Исламда өч төрле очракта хикмәт белән эшләү дип әйтсәк тә була инде, теге хикмәт белән эшләү рөхсәт ителә. Иң беренче ул сугыш кырында. Менә хәрби сугыш вакытларында дошманны алдалар өчен һәм үзеңнең менә бу саклап калу өчен рөхсәт ителә. Беренче очракта менә шул. Икенче очракта Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм рөхсәт итте ике дусны дуслаштырганда. Ягъни ике без беләбез, өч көннән артык динебез тыйды, ягъни ачу саклап йөрүне. Ягъни ачу саклап йөрүне динебез тыйды. Һәм шуңа күрә бер хикмәт иясе менә бу ике дусны, дус ошышкан, талашкан дусны дуслаштыру өчен хикмәт белән менә бу эшләнә икән, ул вакытта рөхсәт ителә. Ягъни бар бит инде икенче ягы. Кемдер, наоборот, менә бу әйберне зурга күтәрә, менә синең турында шулай әйтте, нәмиме, сүз таратып йөрүче. Менә синең турында шуны әйтте, тегесенә әйтә барып, менә синең турында шулай уйлый дип. Һәм нәмиме, менә сүз йөртүченең дә урыны безнең шәригатебездә билгеле шулай бит. Ягъни җәннәтнең исен дә тыймас дип әйтте Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм бер хәдисендә. Һәм икенче якта ике дусны дуслаштыру өчен менә бу ысулны куллану рөхсәт ителә. Кара, синең белән бит инде ул дуслашырга тели, менә синең турыда шулай мактый, шушы урында сине төрттереп узды, әзрәк мактады, сине хөрмәтләде, сиңа сәламнәр җиткезде дип, теге менә бу әйбер күңелен йомшартабыз инде. Без бит инде күп генә ачуланып йөрсәк тә, безнең табигатебез, күңелебез менә бу әйберне авырлык белән күтәреп йөри. Шулай бит инде. Күп генә ачулансак та, хәләл җефетләребез белән шып алсак та, теге күршеләр белән дә, туганнар белән дә, барыбер менә бу әйбер күңелне тырнап йөри. Менә бу, русча әйтмешли, менә бу ношаны күтәреп йөрергә җиңел түгел. Һәм шуңа күрә, әлбәттә, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең бер хадис шәрифен әйтеп китәсе килә, хөрмәтле дин кардәшләребез, кем дә кем ди, менә бу, әгәр дә ди, Пәйгамбәребез әйтә, әгәр дә ул ди дөрес булып та талашка китте, ышка китте, әгәр дә дөрес хаклык анарда булса да ди, бу хадисне күбегез беләдер ди, иншалла. Әгәр дә хаклык анарда булса да дип, менә бу талашны, ызгышны ди, калдырса ди, ул кешегә нәрсә дип әйтте, вәгъдә итте, җәннәттә ди ул кешегә ди, йорт вәгъдә итәм диде. Калдыр низагны, калдыр менә бу ышышуны, калдыр талашуны, әгәр дә калдырасың икән, гәрчә ул гаепле булса да, син гаебеңне танып китеп бардың икән, ярар, дөреслек синдә булсын дип, килер бер көн бу кеше үзе килеп гафу итенер. Кара, син бит дөрес әйтмәгәнсең, менә хикмәтле булгансың. Һәм менә бу очракта Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте, ул кешегә диде, җәннәттә йорт вәгъдә итәм диде. Менә бу рольне алучы кеше Ике дусны дуслаштыру ул бик әҗер саваплы гамәл. Һәм өченче очракта инде ир белән хатын арасын дуслаштыру очракта безнең әзрәк менә бу хикмәт белән эшләү рөхсәт ителә, иншалла, Аллаһ рәхмәте белән. Һәм менә бу өч очракта. Калган очраклар ул алдалау, ул кемнәрнең галәмәте дип әйттек? Ул мөнафикларның галәмәте. Мөнафиклар алдалыйлар һәм сүзләрендә тормыйлар һәм вәгъдәләрен үтәмиләр. Ул безгә булмаган, хас булмаган бер. Инде бу очракта, менә бу өч очракта да үзеңә нинди дә булса бер уңайлык алу өчен түгел. Берсендә син дусларыңны сатмыйсың бит инде, икенчесендә син гаилә ике дус саклап калу. Әйе, гаилә дус, өченчесендә инде син ике кеше арасын, берсендә дә сиңа выгода юк дип. Мәнфәгатеңне кайгыртмыйчак. Әйе, менә монда берсендә сиңа юк дип әйтик инде. Үзеңнең Аллаһ ризалыгы өчен. Ә тагын бер дип шундый хәзрәт ишеткәнем бар иде. Менә инде вафат булырга тиешле кеше янында, мәсәлән, больниста булсын инде, яки инде аны алдарга да ярый дигән алдау түгел инде ул. Шулай ук, мәсәлән, менә врач әйтте әле, яшисең. Ансы да бар, ансы да бар. Ул да бар, ул да бармы? Өмет бирү, әйе. Ансын хәдис шәрифләрдә ишеткәнем юк, ләкин галимнәр тавышыннан ишеткән бар, сүздә галимнәр сүзеннән менә бу әйберне ишеткәнем бар. Ансы да теге озакламый терелерсең инде, менә кайгырма, балаларың да менә хәерле кулда, балаларың тәрбияләгәнсең. Ул теге өмет бирү тоже матур күренеш инде менә бу, миңа калса, авыру кеше өчен менә бу бик кирәк. Бер көнне дога да бит инде ул. Иншалла терелерсең әле дип теге Раббым Аллаһ бирсен әле, бу инде дога гына. Бу очракта да без бернинди үзебезгә мәнфәгатебез, үзебезнең мәнфәгатебезгә яктыртмыйбыз, итмибез әйе. Шулай. Мин йөккә уза алмадым һәм табиб миңа ЭКО ысулын тәкъдим итте. Ләкин донор аша балага узуны. Ирем белән сөйләшкәч, ул озак ризалашмады. Ул бу гөнаһ диде. Мин бик каты бала теләдем, акылдан яза яздым, бик тирән депрессиядә идем. Моны күргәч, ирем ризалашты. Мин донор аша йөккә уздым. Ирем белән мин бик бәхетле, улымны таптым. Ул иремнең копиясе. Әйтегез әле, минем өстемдә нинди гөнаһ бар? Аллаһ мине гафу итсен өчен мин нәрсә эшли алам? Баланың монда гаебе юк бит диелгән. Бик четерекле сорау. Дөресен дә бик авыр сорау, ләкин донор аркылы балага узу, балага узу ислам динендә тыелган. Бу зинадан туган бала хөкемендә йөри. Менә бу әйбер бары тик менә бу эко дип әйтәбез бит инде, эко дип, ул вакытта ул рөхсәт ителә, ләкин үзеңнеке белән. Үзеңнең ирең, үзеңнеке белән, ләкин донорныкын алу ул харам. Әгәр дә Аллаһ субхана ва тааля гомумән бөтен әбәттәки менә иманга кала, иманга төшеп кала кешенең Аллаһ белән бәйле булуына, бу гомумән теге сөйләп утырганда гына җиңел мәсьәлә кебек генә, ләкин беләм шундый гаиләләрне, балалары юк, теге унар ел балалары булмаганнар, ләкин алар Аллаһтан өметләрен өзмәделәр. Аллаһ субхана ва тааля хәтта шундый безнең үзебезнең танышларыбыз арасында да бар. Алар тәрбиягә бала алганнар иде менә. 10 ел буе тордылар, балалары булмады. Инде уртак фикергә килеп, менә сөйләшеп, бала алган очракта инде балалар алдылар, балаларын тәрбияли башладылар һәм Аллаһның рәхмәте белән үзләренең баласы туды. Бу сынау. Теге ла тaqnatu мин рахматилlah, ягъни өметегезне бер кашан да өзәргә ярамый. Һәм гомумән менә бу тормышта бала булу да сынау. Ул бала ничек безгә әйләнеп кайтыр? Ул хәерле бала булырмы? Ул бала безне җәннәткә итерме, җәһәннәмгә батырырмы? Теге хәерле бала булырмы, хәерсез бала булырмы? Бәлки бала булмавы хәерлерәктер дә. Без белмибез бит. Менә бу Муса алейхиссалам Хидр белән бергә йөргәндә бит менә шундый вакыйгаларны әйтеп уза, менә кыссалар шундый-шундый беренче вакыйга була. Һәм хәтта Муса алейхиссалам да борчылып, ник алай эшләдең, ник тегеләй эшләдең, ник бу баланы үтердең дигәч, син мин белмәгәнне, мин белгәнне белмисең, хикмәт белән сабыр ит. Һәм ахырда ул сөйли, менә бу балалар, менә бу балалар, әгәр дә мин моны эшләмәгән булсам, алар әти-әнисенә бары тик кайгы һәм хәсрәт алып килгән булырлар иде ди. Ләкин бала Аллаһ Тәгалә бирми икән, теге харам юллар аркылы балага узып та бу бала хәерле һәм бәрәкәтле бала дигән сүз түгел. Шуңа күрә менә бу сорауга җавап сорауга җавап биргәндә э, донор э, яйцеклеткалар аркылы балага узырга ярамый. Фәкать үзеңнең э, ысул белән генә инде. Инде бу кешегә нинди киңәш бирәбез? Теге тәүбә. Бу кешегә сабыр итәргә. Теге Аллаһ субхана ва тааля иннәмә юваффас сабируна әҗрахум бигайри хисаб ди Аллаһ Тәгалә әйтә, сабыр итүчеләрне ди бер без ди бигайри хисаб, хисабы булмаган әҗер, саваплар белән ди бүләкләндерербез ди. Сабыр итәргә, өметне өзмәскә һәм бөтен нәрсә Аллаһ Тәгалә кулында. Без фәкать сәбәбен генә кылабыз, сорыйк, гөнаһларыбыздан арыныйк, пакъланыйк, тәүбәгә кайтыйк. Килеп сорыйлар. Балабыз юк ди. Бер сахабадан килеп сорыйлар, эй хикмәт иясе, балабыз юк ди. Менә балалары балалы булыр өчен ди, нәрсә эшләргә кирәк ди. Ул нәрсә дип әйтте? Истигъфар кылыгыз ди. Һәм икенчесе килә, игеннәребез юк ди. Менә кырылык, менә игеннәребез, менә юк, кырылык, ул нәрсә дип әйтә? Истигъфар кылыгыз ди. Һәм өченче кеше килеп сорый, яңгырлар юк ди. Яңгыр юк, игеннәребез коры, ачлык була. Ул нәрсә дип җавап бирә? Истигъфар кылыгыз. Шунда берсе килеп сорый, бик мәшһүр сахаба, инде исемен оныттым. Кемдер табигыйн дип әйтә Хәсән аль-Басри. Хәсән аль-Басри, Хәсән аль-Басрина килеп сорыйлар, табигыйн ул әйтә, берсе килеп сорый да, Хәсән, хикмәт иясе, сиңа ди, өч төрле кеше килде ди. Өч төрле сорау белән. Өч төрле сорау белән килде ди, ләкин ди җавап ди өчесенә дә синең бер иде ди. Каян килеп әйттең ди. Мин ди үземнән чыгып ди бер нәрсә әйтмәдем ди. Фәкать ди Аллаһ субхана ва тааля Коръәни Кәримдә әйтә: "Факульту астагфиру раббакум иннаху кана гафара юрсилу сама алейкум мидрара ва юмдидукум би амвали ва банин" һәм дәвамы. Һәм Аллаһ субхана ва тааля әйтте ди. Ягъни истигъфар кылыгыз ди. Тәүбә итегез ди. Шул вакытта ди күктән ди яңгырлар ди яудырырмын ди. Вә юмдидукум би әмвәл, һәм ди маллыгызны, байлыгызны арттырырмын ди. Һәм ди хәерле балалар бирермен дип Аллаһның вәгъдәсе бит ди. Истигъфар кылыгыз ди. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә безләрне менә бу тормышта сынаган дәвердә Бәлки менә бу гөнаһларыбыз сәбәпле сынаудыр. Иң беренче үземне һәм дә сезләрне җәмәгать чакырам. Һәрвакытта Аллаһ Тәгалә белән бәйле булырга, Аллаһ Тәгаләгә кайтырга, тәүбә кылырга һәм гөнаһларыбыз өчен Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгаләдән ялваруны сорарга чакырам. Иншалла шулай булсын да, хәзрәт, инде монда шундыйрак сорау. Кеше үз-үзенә кул салса, Аны ахирәттә нәрсә көтә? Монда инде язылган җомга көнне кул салса дип инде. Минемчә инде теге җомга ни калган көннәрне ни монда инде төп факт кул салу. Гомумән, үз-үзенә кул салу Аллаһ Тәгалә Коръән Кәримдә әйтә бит, үз-үзегезне ди үтермәгез ди. Һәм балаларыгызны ачлыктан куркып ди үтермәгез ди. Менә бу абортка да килә, менә бу абортка да кагыла. Гомумән, кайгы хәсрәттә гомумән әйтергә кирәк, депрессиядә булган кешеләрне шайтан бик җиңел идарә итә. Ягъни котырта, шик сала, менә шулай эшлә, син инде гөнаһлы, син инде менә бу тормышта эшләгәнен эшләдең, эшләгәнен эшләдең, менә бу тормышны син инде шулай гына китеп бар инде, бу җиңел булыр инде, тегендә башка тормыш юк, шуның белән үләсең дә бетәсең инде, үзең дә котылырсың, калганнар, калганнардан, калганнардан да менә бу әйберне синнән котылырлар, син проблема, син инде давай шуны эшлә дә бетте китте дип шайтан рәхәтләнеп Менә бу кеше белән идарә итә. Һәм кеше үзе дә аңламыйча менә бу бауга менә башка ысуллар белән. Ләкин Аллаһ субхана ва тәгалә әйтә, үз-үзләрегезгә ди кул салмагыз ди, чөнки һәрберегез ди минем рәхмәтем белән ди менә бу тормышка килдегез ди. Ягъни кешенең менә бу тормышка килү процессы ул үзе бер могҗиза. Ягъни без бер тамчы судан, ягъни әниебезнең карнында, ягъни бик зур юл аркылы узып, Ягъни менә бу тормышка Аллаһның әмере белән киләбез. Аллаһ Тәгалә безләргә ишетү сәләте, күрү сәләте, сөйләү сәләте, хайваннардан аермалы буларак акыл сәләте, ягъни дүрт ягыбыз да сәламәт булган хәлдә, ягъни менә бу юлга бару бу шайтанның юлы. Чөнки менә бу кешеләр турында безләргә сөйләргә кирәк. Аларның алардан алар кебек булмас өчен. Һәм бигрәк тә бу диннән ерак булган кеше менә шулай эшли. Кемдер исерткеч эчемлекләр белән кулланып, кемдер башкалар белән, кемдер кемнедер егете ташлый, кемнеңдер хатыны китә. Менә гаиләдә бала вафат булу аркасында менә шулай күтәрә алмыйлар. Ләкин бу бер сынау. Һәрбер кеше менә бу тормышта төрле-төрле сынаулар белән сынала һәм бөек үрнәк ул пәйгамбәрләр. Пәйгамбәребез саллаллаху ничә баласы үлде, Ул нәрсә дип әйтте, дөреслектә ди, күкрәк ди, сыкрый ди, күзләр ди, яшьләнә диде, ләкин ди, тел ди, Аллаһның ачуын ди, чыгару торган ди сүзләр әйтми диде. Ягъни пәйгамбәребез белде бу сынау, бу сынауны матур иттереп пәйгамбәребез уздырды һәм дөрестән җәмәгать бу авыр инде. Ничек дип әйтәсең, кемдер баласын югалта, кемдер хатынын югалта, кемдер әнисен югалта. Бу тормыш теге бал да, май да да гына бармый. Аллаһ Тәгалә Коръән Кәримдә әйтә бит нәрсә ди, «Ва ланәблүәннәкүм бишәйин минәл хауфи вәл җуи ва накси минәл әмвали вәл әнфус вәс-сәмәрат ва бәшширис сабирин» диде. Ягъни һичшиксез ди, мин адәм балаларын сынармын ди. Бишәйим. Аларның ди шатлыклы мизгелләре бу тормышта күпкә күбрәк булыр ди, кайгылыга караганда. Шуннан җәмә без күбрәк көләбез, күбрәк елмаябыз, күбрәк рәхәттә яшибез теге авырлыкка караганда. Аллаһ Тәгалә сыный безне курку белән, ачлык белән, Ва наксин минәл әмвәл, байлыгыбызны югалту белән, якыннарыбызны, туганнарыбызны югалту белән. Әлбәттә, бу аятның ахырында Аллаһ Тәгалә әйтә, Ва бәшшири сабирин ди. Ягъни шатландыр ди, сабыр итүчеләрне ди. Аларга әҗер савапның иге-чиге юк. Шуңа күрә менә бу киттем дә үз-үземә кул салдым да бетте китте түгел. Аның әле ахыры бик аяныч һәм авыр тегеләнергә мөмкин. Һәм җомга көнеме, башка көнне әһәмиятле түгел. Без аны зиратта инде башкалардан кара почмактагырак җирләнә андый кешеләр. Менә гыйбрәт булса өчен алар хәтта Кабер зиратта, каберстанда ятканда да башкалардан аерып яталар, аерылып яталар. Ни өчен дигәндә, чөнки ул үз-үзенә кул салып киткән кеше. Ул без э, алар турында алар кәферләр дип әйтмибез. Алар гөнаһлы бәндәләр. Аллаһ Тәгалә тәхтә мәшиятилла Аллаһ Тәгалә тели икән, җәннәтле итә аларны, Тели икән, аларны җәһәннәмне итә, без алай хөкем итә алмыйбыз. Без аларга дога кыла алабызмы соң? Без аларга дога кылганда инде изге гамәлләрен булса, Аллаһ Тәгалә кабуллардан кылсын дип, инде без аларны өчен дога кыла алабыз. Иншаллаһ шулай булсын. Хәзрәт, инде бүген кызганыч вакытыбыз чыгып килә. Шуңа күрә сезнең белән саубуллашу вакыты җитте. Бүген монда килгәнегез өчен, җавап кайтарган өчен сезгә зур рәхмәт. Аллаһның рәхмәте булсын һәм саубуллашабыз. Әссәламү галәйкүм вә рахматуллаһи ва баракатуһ. Вәгаләйкүм әссәлам ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Хөрмәтле тамашачылар, инде ни кызганыч, чыннан да вакытыбыз чыгып килә. Бүген без сезнең белән саубуллашабыз һәм инде киләсе шушы Иманнан сорыйк тапшыруына кадәр дип, әссәламү галәйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ. Аллаһның сәламендә, рәхмәтендә вә бәрәкәтендә булыгыз.